Памятнигы да күренә, памятникның астында яна ул. Ә болай менә видеода слабо. Видеода что-то яктыртып та күрсәтми. Ә фотография үткәндә теге яктырак күрсәтә. Менә минем абый имам бит инде, ул барып, ул җәй көне, өченче ел җәй көне барып укыды, тау каберен белде дә, укыды да, и ну, точно белергә кирәк, барып белергә кирәк. Менә минем фотография дә бар бит инде телефонда. Ул фотография, ни, местоположение аңлап була, барып көндез табып була. Элеккедерме или яңыдырмы бу кабер? Яңы дип яңы кабер түгел, күптәндә кабер ул. Просто икенче кабердерме или теге хатынныкыдырмы, точно әйтә алмыйм. Анда без дә күрдек, бездә менә безнең ындыр артында бит инде ни зират, второй этаждан күренә гел. И авыл халкы да күрде анда, күп кеше күрде. Бәбәе дә үлде. Бәбәе дә үлде, үзе дә үлде ике көннән. Без барып кандазлап әйтеп йөргән идек, бесполезно. Аныкы иде ул. Ул ул бер хатынка инде, ни яшь чагында бәбәй тапканда үлде ул. Менә абый барып укыгач, көндез барып укыгач туктады. Ну, бер-ике атна яланганнан соң гына барды инде, тапты ул аны. Ә икенчесе менә белмибез бит әле, бүген генә күрдек. Күргән кеше күреп инде, күрмәгәне бихисап калмыйдыр инде. Әллә ышанып бетәләрдерме, юктырмы? Менә бүген генә сөйләшеп торган идем әле бер авылдаш белән. Менә андый хәл булган иде дип ишеткән идем, дөрес, ни, сүз генә булдымы икән, ни, ничек инде мин әйтәм, сүз генә булсын. Ул аны бит инде теге бер колактан керә, икенчесеннән чыга күрмәгән кешенең. Ә, мин, мин нәрсә дип уйлый алам, аңламыйм. Аңлый алмыйм инде. Белмим. Не, тыныч җан түгелдер дип уйлыйм инде, дога юк. Юк, сазлык юк, безнең зират коп-коры, су да чыкмый. Беләм, аңладым мин, куда клонить теге сазлык җир яна ул. Но мондый точка янмый бит сазлык җирдә. Икенче төрле яна ул. Бездә монда чернозем, коп-коры җир, нинди монда саз, сазның С хәрефе дә юк бездә.